Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән бүген җәннәт һәм җәһәннәм бүлеген тәмамладык. Һәм инде бүген яңа бүлеккә күчәбез. Һәм инде бу китапта 5нче бүлек Әл-иман ва таухид ва дин вал кадар дип атала. Ягъни иман бу бүлектә инде хәдисләр иман турында киләчәк, таухид турында киләчәк, дин турында киләчәк һәм инде тәкъдир турында киләчәк. Тәкъдир турында киләчәк. Һәм бу бүлектә беренче хәдис, китапта 919 хәдис, ан Ибн Аббас. ابن عباس خبرت قال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله إن هذا الحي من ربيعتي وقد خالت بيننا وبينك كفار مضر. Вафд Абдул Кайс исемле кавымнан булган кешеләр пәйгамбәрбез янына киләләр, Аллаһның илчесе янына киләләр. Бу кавым Мәдинәдә яшәми, ягъни башка җирдә, ерак җирдә яши. Һәм әйтәләр, Аллаһның илчесе диләр. Чынлыкта без яшәгән җир белән синең арада Мудар исемле Аллаһка ышанмаучы кафир булган кавым яши ди. Кавым яши ди. فلا نخلص إليك إلا في شهر المحرم. Һәм инде без сиңа Мухаррам булган айлардан кала килә алмыйбыз. Ягъни бу кавым аларга һөҗүм итә торган була. Һөҗүм итә торган була. Шуңа күрә алар әйтәләр, без синең яңа бары тик тыелган 4 айда гына килә алабыз ди. Башка айларда килә алмыйбыз ди. Чөнки гарәпләр арасында гарәпләр шушы 4 тыелган айда сугыш тыелган. Һәм инде гарәп кавымнары шушы 4 айда сугышмый торган булган һәм бер-берсенә һөҗүм итми торган булганнар. 4 ай, нинди айлар тыелган айлар? Кем белә? Нинди 4 ай тыелган ай? Беренчесе Раҗаб, Зулқиада, Сумма, Мухаррам ахыргысы, Зулхиҗҗа. Шушы 4 ай. 4 айда сугышырга гарәпләр бу айларда сугышмаганнар һәм инде бер-берсенә һөҗүм итмәгәннәр һәм инде алар пәйгамбәрбез янына шушы 4 айда гына килә торган булганнар. Һәм әйтә, فَلَا نَخْلُص мәсәлән укыдык, فَمُرْنَا بِأَمْرٍ نَعْمَلُ بِهِ وَنَدْعُو إِلَيْهِ مِنْ وَرَائِنَا. Һәм алар әйтәләр, эй Аллаһның илчесе, безгә шундый гамәл әмер итче ди, ягъни гыйбадат мәсьәләсендә. Без шушы гамәлне кылыр идек ди, монда килмәгән вакытта. Һәм инде безнең башка калган кавмыбызда булган кешеләргә шушы гамәлне әмер итәр идек ди. Кала амурукум би арбаа. Шунда Аллаһның илчесе әйтә, мин сезгә 4 нәрсә әмер итәм. Ва анхакум гани ан арба. Һәм шулай 4 нәрсәдән сезне тыям. Әйтә пәйгамбәрбез беренчесе әл-иману билләх. Беренче гамәл Аллаһка иман китерү. Аллаһка иман китерү. Сумма фассараха лахум. Шуннан соң бу сүзләрне аңлатып бирә. Нәрсә ул Аллаһка иман китерү? فقال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Yani Allah'a iman getirүү ул Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лайык булган бер зат та юк дип шәһадәт китерүү. Һәм шулай ук Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның илчесе дип шәһадәт китерә. Ва гакада вахда. Ва гакада. Һәм шуннан соң бер бармагын бүлә. Бер бармагын бүгә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, ягъни нәрсә беренче әмер итә Аллаһка иман китерү. Икенчесе ва иқамус сала, намазны торгызу. Өченчесе ва итауз зака, шулай ук закат түләү. Ва ан туадду хумса мин ганиматикум. Һәм шулай ук ганимәттән, сугыштан соң алган ганимәттән 5тән 1 өлешен Аллаһка һәм аның ишенә бирү. Ва анхакум гани дубба. Һәм шуннан соң пәйгамбәрбез аларга тыйган нәрсәдән 4 әйбердән тыям диде бит. Шуларны санап үтә. Беренчесе кипкән кабак эчендә ясалган эчемлектән. Ва вал хантам. Шулай ук глинадан ясалган савыт эчендә булган эчемлектән. Ван нақир пальмадан ясалган савыт булган эчемлектән. Вал муқайяр. Муқайяр ул смола белән капландырып алынган савыт. Ягъни бу савытларны тыелган дип аңларга кирәк түгел. Ләкин
әгәр элекке вакытта шушы савытларда сакланган савыт, ул кабак, кипкән кабак эчендә булсынмы, ул пальмадан ясалган савыттан булсынмы, һәм башка савытларда озак торгач әши башлый. Әши башлаган һәм инде шушы эчемлек исерткеч эчемлеккә әйләнгән. Шуңа күрә бу сүзләрнең мәгънәсе барлык исерткеч эчемлекләрдән дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тыя. Чөнки күп кеше уйлый, ул исерткеч харам булган эчемлек аракы, ягъни я инде пиво гына дип. Юк, нинди эчемлек, ничек кенә аталмасын. Аның исеме нинди генә булмасын. Әгәр ул исертә икән, кешенең аклын боза икән, бу харам булган, исерткеч, харам булган эчемлек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям беренче әйтә Аллаһка иман китерү ди. Аллаһка иман китерү безнең телдә Аллаһка ышану. Аллаһка иман китерү Аллаһка ышану. Күп кеше мин Аллаһка ышанам ди. Әгәр бүген бездә хәтта безнең җирлектәрдә карасак, кемнән генә сорам, син Аллаһка ышанасыңмы ди. Әйе, мин Аллаһка ышанам ди. Ләкин субханаллаһ, нинди Аллаһ әмер иткән әмер бар, ул бу әмернең берсен дә үтәми. Бу әмернең берсен дә үтәми. Аллаһ нидән тыйган, нинди харам, пычрак гамәл бар, ул аның барысын да эшләй. Ул аның барысын да эшли. Шуңа күрә менә тикшереп карыйк. Син чынлап та Аллаһка ышанасыңмы, әллә бу бар тик сүзләр генәме? Чынлап та син Аллаһка ышанасыңмы? Әле бар тик сүзләр генә. Аллаһка ышану ул иң беренче Аллаһның барлыгына ышану. Бер шиксез. Әгәр син бүген мин Аллаһ бар дип әйтәсең икән, ләкин Аллаһның барлыгына синең күңелеңдә шик бар икән, димәк син Аллаһка ышанмыйсың. Димәк син Аллаһка ышанмыйсың. Шулай ук Аллаһка ышану, Аллаһның китабына ышану, Коръәнгә, шушы Коръәндә барлык нәрсә язган, ни килгән, бар нәрсәгә дә ышану, аны дөрес дип табу. Шулай ук Аллаһка ышану бер Аллаһка гына гыйбадат кылу. Әгәр син бүген Аллаһка ышанам дип әйтәсең икән, хәтта син Аллаһка гыйбадат кылып, шунда без менә бүген башка хәдис алдык, шул вакытта башка нәрсәләргә гыйбадат кыласың икән, димәк син Аллаһка ышанмыйсың. Бу Аллаһка ышану түгел, бу дөрес Аллаһка ышану түгел. Шулай ук Аллаһка ышану ул аның илчесенә ышану, Пәйгамбәребезгә ышану. Пәйгамбәребез алып килгән бар хәбәргә, бар нәрсәгә ышану, Пәйгамбәрнең әмерләренә буйсыну. Мәсәлән, бүгенге көндә адашкан төркем, кызганычка каршы безнең җирлекләрдә таралган төркем ул Каранитлар дип аталган. Каранитлар дип аталган төркем. Алар нәрсә әйтәләр? Алар Коръәнгә ышанып, Пәйгамбәребезгә ышанмыйлар. Коръәнгә ышанып, Пәйгамбәребезгә ышанмыйлар. Бу кешеләр Аллаһка ышанмый. Бу кешеләр Аллаһка ышанмый. Хәтта күп галимнәр аларны мөселман түгел дип әйтәләр. Чөнки ни өчен? Чөнки Аллаһка ышану, һәм аның Пәйгамбәренә ышану. Син әйтәсең, ашһаду ан ла илаһа илlalloh ва ашһаду анна Мухаммадар расулуллаһ дисең. Шуңа күрә бу кешеләр әле Пәйгамбәребезгә ышану түгел, хәтта Коръәнгә ышанмыйлар. Хәтта Коръәнгә ышанмыйлар, чөнки алар Коръәннең күп аятларын алмыйлар. Шулай ук Аллаһка ышану ул нәрсә? Намаз уку. Намаз уку. Чөнки намаз уку, чөнки Аллаһ бит сиңа бит намаз әмер итте. Шулай ук намаз ул исламның 5 нигезенең бер нигезе булып тора. Кайбер кеше мәсәлән, мин Аллаһка ышанам ди, ләкин гомер буе бер намаз укымыйча үлеп китә. Гомер буе бер намаз укымыйча үлеп китә. Хәтта кайбер галимнәребез әйтәләр, әйе, кеше мәсәлән, намаз укымаска мөмкин, анда бер тапкыр калдырырга мөмкин, 2 тапкыр калдырырга мөмкин. Я инде, ләкин кеше гомер буе бер намаз укымаган кеше ничек Аллаһка ышанган кеше дип әйтеп була бу кешене? Ничек Аллаһка ышанган кеше дип әйтеп була? Шулай ук, әгәр кеше Аллаһка ышанам ди икән, ләкин намаз укырга кирәк түгел дип әйтә икән, бу кеше Аллаһка ышанмый. Бу кеше Аллаһка, шулай ук Аллаһка ышану закат түләү. Әгәр кеше мәсәлән Аллаһка ышанам дип әйтә икән, мин шул вакытта закат түләргә кирәк түгел дип әйтә икән, димәк бу кеше Аллаһка ышанмый. Һәм шулай ахырга кадәр. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, намазны торгызу диде. Бу кешеләргә кавымга нәрсә? Намазны торгызырга әмер итә. Беренче Аллаһка иман китерү, икенчесе намаз торгызырга. Намазны ничек торгызу? Намазны торгызу нәрсә ул? Нәрсә ул намазны торгызу? Иқаму сала, выстаивание молитвы. Нәрсә ул намазны торгызу? Намазны уку түгел, намазны торгызу. Нәрсә ул? Намазны җиренә җиткереп уку.
bütün erkenlerin, bütün vacibetllerin ütep, bütün şartların tutarıp namazını jirine jitkirip oku. Namazını jirine jitkirip oku nişi o? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nişi okan? Nekşulay oku. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nekşulay okan, nekşulay yani taharatını dürüst etip alu. Namazını vakitinde oku. Cemaat bilen oku. Huşukluk bilen oku. Namazını okuyanda huşukluk bilen oku. Bütün şartların, erkenlerin, vacibetlerin ötep şulayık namazını yok etüşü gamellerden hem makruh gamellerden saklanu. Mene o namazını tırgızı. Eğer sen bugün kirip mesela namazını ateş şukan şekilde okuysan bu namazını tırgızı tügel. Eğer sen namazda tıyılgan, namazını yok etüşü gameller işizken bu namazını tırgızı tügel. Eğer sen namazını vakitinde okumaysan bu namazını tırgızı tügel. Eğer sen namazını bir kişi cemaat bilen okumaysan bu namazını tırgızı tügel. Şuna göre namazını tırgızı ol en kısa şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işi okan, nekşulay okan. Anladınız mı? Şulayık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Dörtüncüsü, ol da bolsa zekat türleri kuştavara. Zekat türleri ol malının belekegine şeriat emir etken malının belekegine bir ülüşün şeriat emir etken türkümge yani kişilerge biriyor. Şeriat emir etken jirge biriyor. Yani malının bir ülüşün degende malga mında tirlik de kire, akşa, altın, kümüş, şulayık tavardan, jirden çıkan hazineden, şuşundan bir belekeyine ülüşün, şeriat ülüşün kişilerge biriyor. Barakallahu fikum. Şuşu dört nersenin emir etti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kavma. Hem dört nerseden tıydı, ol da olsa isertkiş, eşimliklerden. Barakallahu fikum. Allahu alem.